Гүлнара Хайдарова. Иң тәмле ризык. Гап-гади авыл йортының идән астында Пипи исемле тычкан малае яши. Үзе генә түгел, әлбәттә. Сорыбикә исемле әнисе һәм Мыекбай исемле әтисе белән. Алар бик тыныч, сабыр һәм сак тычканнар. Шуңа күрә карт песи мырау да тими аларга. Үй хуҗалары да тычканнарны инде күптән күрмәскә күнеккән. Пипи һәм аның әти-әниләре идән астында тыныч һәм мул тормыш кичерә. Әти тычкан белән әни тычканны бары бер нәрсә борчый. Уллары Пипи тамагын рәтләп ашамый. Шикәр кимереп, туңдырма ялап, печенье ашап тик йөри. Баллы ризык яратканга аның кайвакыт тешләре дә сызлый, эче дә авырта. Тик Пипи бу гадәтен барыбер ташламый. Бер көнне Пипи урманда яшәүче әбисенең хәлен белеп кайтырга булды. Идән астыннан чыкты да әкрен генә өй эченә атлады. Анда мурау ялана-ялана сөт эчә иде. Сизгер песи тычкан баласын шундук күреп алды. Пипи, син монда нишләп йөрисең соң? Мин тими дигәчтә. Хәер, сез тычканнарга минем тешем дә үтми инде хәзер. Аның каравы, хуҗабикә мине тәмле сөт, майлы каймак белән сыйлый. Аннан да тәмлерәк ризык юк. Юк, диде Пипи. Иң тәмлесе туңдырма я шоколад. Беләсең килсә, туңдырманы сөттән ясыйлар. Шоколадка да сөт кушалар. Сөт бик файдалы ризык. Сөякләрне ныгыта, тиз үсәргә ярдәм итә, диде песи. Һәм мырлый-мырлый сөт эчүен дәвам итте. Пипи тизрәк өйдән чыгарга ашыкты. Ишек янындагы ярыктан ишек алдына атлады. Анда тормыш гөрли иде. Хуҗабикә хатын йорт-кошларына ашарга бирә. Кикрикбай исемле зур әтәч читән башына менеп баскан да: "Тавыкларым, шәбиләрем, барыгыз да тәмле ярма ашарга килегез", дип кычкыра. Ул ярманың нәрсәсе тәмле икән инде? Моны Пипи кычкырып әйтте. Ярманың төрләре бик күп, диде бу сүзләрне ишеткән Кикрикбай. Һәркем күңеленә хуш килгәнен табала. Бодай, арыш, арпа, диге, кара бодай. Юк, каты бит ул ярмалар. Мин менә печенье яратам. Ул тәмле, диде тычкан баласы. Син яраткан печеньены оннан пешерәләр, онны ярмаларны тартып ясыйлар, диде әтәч. Алар көч бирә. Көчле буласың килсә, ярма аша. Кошлар ярма ашауларын дәвам итте. Пипи капкадан чыгып урман ягына ашыкты. Кинәт ул зур кәрзин тоткан куян кызы нәнине очратты. "Сәлам, куянкай", диде Пипи. "Шундый зур кәрзин тотып кая барасың?" "Аппак бикә әбием яныннан кайтып киләм. Ул миңа күп итеп кишер, кәбестә биреп җибәрде", дип елмайды нәни, аппак тешләрен күрсәтеп. "Шулмы булды инде тәмле нәрсә?" дип борынын җыерды Пипи. "Шоколад, кәнфит бирсә инде шунда." "Андый баллы әйберләрдән теш бозыла бит. Яшелчәләр тешләрне ныгыта. Минем әбием кишердән тәмле тортлар да пешерә әле", диде нәни. Пипи белән нәни сөйләшә-сөйләшә урманга кереп җиткәннәрен дә сизмичә калдылар. Куян кызы әбиеңә күчтәнәч бирерсең дип тычкан малаена бер кишер дә тоттырды. Пипи килеп җиткәндә әбисе аш бүлмәсендә кайнаша иде. Оныгын күргәч, ул бик шатланды. Пипи әбисен кочаклады да ашыга-ашыга күргәннәрен сөйли башлады. "Әби, беләсеңме, сөт үсәргә ярдәм итә икән. Әнә мурау нинди зур булып үскән. Ярмалар көч бирә ди. Шуңа күрә дә безнең Кикрикбай әтәчләр көрәшендә беренче инде. Куян кызы нәнинең тешләре аппак. Яшелчәләр яратканга ди. Әнә, безгә дә кишер бирде. Бүгеннән мин файдалы ризыклар гына ашыйм, әбием. Минем дә алар кебек көчле, зур һәм сәламәт буласым килә."